Актаныш авылы читендәге тимерче алачыклары юкка чыкканга да күп гомер узган. Ә соңрак инде тимер чүкегән тавышлар машина техника паркында гына ишетелә иде. Хәзер район үзәгендә Газстройсервис җәмгыятенең заманча тимер эшкәртү цехы барлыкка килде. Ә инде тәҗрибәне алар күрше районындагы шундый ук оешмадан өйрәнгәннәр. Яңа тимер эшкәртү цехын хәбәрчебездә күреп кайтты. Эшмәкәр Равил Ярмиевне дә тимерчелекнең юкка чыгуы бір шей. 3 ел элек ремонт техника станциясының ташландык бинасын сатып алып, капиталь төзекләндерүне башлап җибәрә. Бинаны яхшылап тышлыйлар, тәрәзәләре ачтырыла. Эшчеләр өчен киюнү, юыну, ял итү бүлмәләре ясала. Интернет шелтәре, су, газ, электр, канализация үткәрелә. Районда яңалык буларак, бина Словениядән кайтарылган 8 инфракызыл газ казаны аша җылытыла. 2200 квадрат метр мәйданлы корылма тулы бер металл эшкәртү цехына әверелә. Бу цехка без 2 ел элек күчтек. Монда тимердән бүтән булган эвләрләр эшләйбез, ишекләр эшли башладык. Частный кешеләрдән һәм оешмалардан заказлар алабыз. Элек-электән һөнәрчелеккә мәкиббән бабайлар мондый мөмкинлекләрне күреп шак катар иде. Андрей Кустовка районда йомышы төшмәгән кеше юктыр. Берәүне дә кире бормас, бияне дә чамалап кына куяр. Цехка җиһазларны каян гына алып кайтмаганнар. Кытай, Оренбург, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Рязаннан. Әле алып кайтасылары күпме. Барысында инженер белгечләр башта интернеттан өйрәнә. Җиһаз эшләү заводларына барып күрәләр, ошаганнарын алып кайтып кулланалар. Тимер ишекне нибары 15 минут эчендә буяп киптерәләр. Яңача полимер металл буяу технологиясе санаулы вакыт эчендә эшне җиңеләйтә. Цифрлы программалы идарә станокларында 15 эшче детальләр ясый. Токар, рәтеп ябыштыручылар һәрберсен сыйфатлы итеп әзерләй. Без бу цехта эшләп эшләйбез, бик тату эшләйбез, хезмәт хакын канәгатьләндерә. Безнең издәлне бара инде эшләгәнгә карап алабыз акчаны. Коллектив безнең ишегалды программасына да кушылган. Ишегаллар өчен карагай агачы һәм тимердән җиһазлар ясыйлар. Эскәмияләр, җәйге ял өчен урындык диваннар, балалар мәйданчыклары. Барысы да экологик яктан чиста материаллардан гына. Кибетләр шелтәре өчен күчмә сәүдә павильоннары ясауга керешкәннәр. Ут күршеләре Башкортстаннан да заказлар бирәләр. Газстройсервис оешмасы зырыш объектларында үз металл эшләмәләр цехында җиштырылган капка, койма, ишекләрне генә файдаланалар. Шулай юридик һәм шәхси затларның заказларында үтиләр. Ханис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.